Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalida avul andağı yashayish ham agrar tarmoqda borgan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qoraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chaqirishda Күр, үйрен һәм нәтиҗә ясап, Ботнада аграр министрлык еллык эшчәнлеген бәһаләп алга бурычлар билгеләде. Сөт сауда үтәләргә тиешле төп таләпләр Вахит хуҗалыгыннан безнең репортаж. Карсыз җылы кыш уҗымнарга ничек тәэсир итә? Россия авыл хуҗалыгы үзәге белгечләре тикшерү эшләре белән мәшгуль. Авылда бизнесны ничек корырга? Сорауга Сергей Щукин җавап бирә. Bugungi topshiruvining төп темалары ana shular. Узган 2019 ел күрсәткечләре начар түгел. 1 893 000 тонна сөт савылган. Әмма районнардагы эшчәнлек шактый аерыла. Мәсәлән, Күкмара, Балташ, Әтнә районнары бөтен республика сауган сөтнең 20% җитештерә. Шул ук вакытта бер хуҗалык сауган кадәрле сөт җитештерә алмаган районнар да бар. Аграр министр Мурат Джаббаров бу юнәлештә Россиядә беренче булсак та, әле кулланылмаган мөмкинлекләр бар икәнен әйтте. Яңа төзелеп килүче сөтчелек комплексларына да өметләр зурдан. Игенчеләр узган ел һәр гектардан 27,2 центнер уңыш үстереп 4 миллион тонна ярым икмәк җыеп алды. Шикәр чыгындыры бәрәңге уңышы да куандырды. Тик менә Әгерҗе, Каматамага, Әлмәт кебек бик аз күләмдә уңыш җыйган районнарны тәнкыйтьләде Мурат Джаббаров. Барысында һава торышына сылтап булмый. Технологиягә хилафлык китерүнең нәтиҗәсе озак көттерми аның. Быел игенчелектә 5% үсешне тәэмин итәргә кирәк. Еллык киңәшмәгә йомак ясаган Рөстәм Миңнеханов язгы кыр эшләренә әзерлекне арттырырга кушты. Бүгенгә 1 гектарга нибары 25 килограмм ашлама тупланган. Кимендә 70 килограмм ашлама куллану бурычын куйды. Сөтне аз сауган Менделеев, Чирмешән, Бөгелмә, Каматамага районнары бизнесны ничек алып барырга җыена. Бүген сөте булганнарның ашлама алырга да башкасына да акчалары бар. Еллык киңәшмәдә тагын нинди фикерләр яңгырады. Яңалыклар тәкъдим ителде. Анысы хәбәрчеләребез язмасында. Елдагы чабой эчтәлекле күргәзмә республика аграрийларының бүгенге тормышын ачып бирерлек итеп оештырылган. Яңа техника, технологиялар, терлекчелектәге казаныш яңалыклар коллегия делегатлары өчен файдалы булгандыр. Шулай да авыл тормышы, шәхси хуҗалыклар, фермерлар җитештергән продукция аларның сәнгать әсәре кебек үзенә тартып торуы сизелә. Нәтиҗәдә алар яныннан берәү дә игътибарсыз гына үтеп китә алмады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та уңганнарның һәрберсе белән аралашып, хәлләрен сорашырга вакыт тапты. Masa oyunda biz nüfus oyunları koyup bitirme olur gitmedi. Allah'a şükür. Данлыклы Тукай районы фермеры Менталиб әфәндене без үз фикерен югары мөнбәрләрдән җиткерүче буларак беләбез. Күп кенә фермерларны борчыган мәсьәләне җитәкчелеккә җиткергән кеше ул. Әмма бүген зарланмады фермер. Хыялларындагы кооперативны оештырып, үстергән яшелчәләрен юып, ире сәүдә үзәкләренә чыгара башлаганнар. Шу кооперативның базасында без хәзер сортировать жуып, тергәкләп Adam ballarına nindi vista kirek, şul vista işte bir abistoyi, значит ülke öbüremligi 2 kilogramdan tutunup, значит 30 kilogramga haddi, значит biz pasayeti bir ele biz niçin kirek. Bu agregatlar bizim bir katı vuruş etti. Biz şimdi esin diyen targoy sit var, enu pravdalar taralıp var, aların alıştırışlar tabuş diyen firma. Biz hazır alar bilen işliyiz. Вот, ondan sonra значит школьное питание, детсадlar bizim sosyal infrastrukturu. Allah'a şükür значит заявкалар кирәк, юган бәрәңгегә, юган кишергә, юган чигендергә. Бүген яшелчәдән тыш фермерларда, шәхси хуҗалыклар да кышчылыкка игътибарын арттырды. Питрач районы Шихазда авылында яшәүче Зөлфия ханым чебешләр үстереп сату гына түгел, алучыларга ничек үстерәсен дә аңлатып бирә. Мен 88 елдан берле bu фабрикага эләккән, бит врач булып, вот всю жизнь инде птицеводствода. А фермерлыкта уже 8 ел. Заказлар бар. Кеше кызыксына, суточныйны да алалар, үстерелгәнне дә алалар. Узган ел ул 92 000 баш чебеш саткан. Хәзер күркә белән дә шөгыльләнә. Соңгы елларда анысын сораучылар арткан. 2 кешегә эш биргән фермер саны исәпли торгандыр, әмма табышы белән масаерга теләми. Аллаһка шөкер яшәргә җитә. Кем, кайсы юнәлешне үз итә бит? Мәсәлән, Калмаш авылыннан килгән Гүзәл Хөсәенова йомырка тавыкларын үрчетә. Хәзер акрынлап ит чебиләре дә үстерергә керешкән. 1000 баш казны яңа елга тикле сатып бетергәннәр. Монысына мөгаен кооперативка кирип эшли башлавы сәбәпче булгандыр. Без уже кирдек Мизелия районына, Султанов Илдар кооперативына. Алар бройлерлар үстерәләр, без алардан подрощебный бройлер алабыз. И в будущем аларның бугын цех була. Аларда будем обрабатывать мясо. Файдасын сизәсез монда бу. Әйе.
Ну, олар бізге шебе этот нетіп берелер бір айлық шебені. И потом мы надеемся, что потом сотрудничество будет. И шунда обрабатывать будем. Азыр пока үйдегінен етеміз. Уй-хыяллар зурдан фермерларда Рәдиф Гыймадиев гаиләсе белән умарта да карый, сыер да савар, җитештергәнен эшкәртеп Казанга алып килеп сата. Хәзер ит тирлегеннән сыерга күчеп бара. Казанга якын авылда яшәүче халыкка Рәдифнең гаиләсен үрнәк итеп куярга кирәктер. Biz гаиләбез белән фермада да гына эшлибез, умартада да эшлибез, Викторияларда утырттык инде. Бер агрокомплекс кебек эшләргә телим инде мин. Бер агрокомплекс бөтен әйберне үзесенә алып, умартасы да булсын, аның балы да булсын, хайваны да булсын, сөте дә, ите дә булсын, нәрсә кирәк шәһәр халкына, бөтен продукты үзесенә алган бер агрокомплекс кебек эшләргә телибез. 2019 елда республика фермерлары һәм шәхси хуҗалыклары җитештергән продукция бөтен Татарстан аграрийлары җитештергән товарның 50%-тан артыгын тәшкил иткән. Мәсәлән, аларның терлекчелектәге еллык үсеше 113%-ка җиткән. Әмма алар моның белән генә канәгать түгел әле. Баш фермер Камер әфәнде җитештерүне эшкәртү белән тигезләштерергә кирәк ди. Biz, конечно, бигәлдә күп җитәрмибез безнең произведенной продукциягә, что безнең неләр сельскохозяйственно-потребительский кооперативлар җиткергән продукцияны перерабатывать итәргә. Бездә вот шул главная задача. Ул переработанная продукция нәрсәде? Переработанная продукция это добавленная стоимость, то есть фермерның шәхси авыл хуҗалыкларының фермерларның продукцияның хакы арты бара. Ул кисәсенә керә фермерга да шәхси авыл хуҗалыгына. Камер әфәнде авыл хуҗалыгы кооперативлары эшли башлаганнан соң сату бәяләре күтәрелгән районнарны мисал итеп китерде. Шул ук вакытта хөкүмәттән ярдәм алып та эш күрсәтмәгәннәре бар икән әле. Әлеге уңайдан Рөстәм Миннеханов район җитәкчеләренә контрольне көчәйтергә боерды. Не все наши вложения эффективны. Вот мне дали справку, что ряд кооперативов, которые оказана поддержка, вообще не ведут свою деятельность. Эти материалы, они переданы в суд, но тем не менее кто-то должен был внимательно посмотреть, прежде чем выделить меры поддержки. Республика хөкүмәтенең авыл хуҗалыгына ярдәме зур, әле ул киләчәктә дә тукталмаячак. Техниканы яңарту да шактый чыгымнар сорый. Бу юнәлештә республика Росагролизинг белән килешүләр төзей. Шулар ярдәмендә безнең аграриялар ташламалы шартларда яңа техникага ия булачак. Сегодня достигнуто беспрецедентное соглашение о том, что на 1 миллиард рублей со стороны Росагролизинга Авыл хуҗалыгы товар җитештерүчеләре өчен Росагролизинг тарафыннан 1 миллиард сумга Татагролизинг аша техника кайтарту турында сублизинг килешүе төзелде. Республикада 100 гектар сөрелек җиренә 165 ат кеше туры килә. Бу Россия Федерациясе буенча уртача күрсәткечтән бераз югарырак, ләкин авыл хуҗалыгы эшләрен агротехник срокларда башкарып чыгарга җитәрлек түгел. Шуңа күрә бүген Татагролизингның ярдәме авыл хуҗалыгы товар җитештерүчеләре өчен бик кирәк. Яңа техника алу яхшы, әмма төзәтергә мөмкин булган куәтле техникаларның хуҗасыз яту очраклары бар. Рөстәм Миннеханов аграрийларны булган техниканы саклау программасын эшләргә кушты. Наравне с приобретением современной техники нам надо серьезно подумать по восстановлению существующего. У нас огромный парк техники, который нуждается в профессиональном подходе. У нас есть некий опыт ремонта автомобилей КАМАЗ на базовых наших предприятиях ремонтных республики. Мы увидели малые предприятия, которые там в 3 раза дешевле ремонтировать двигатели иностранных энергонасыщенных сельхозмашин, тракторов. Поэтому нам какую-то систему по поддержанию технического состояния машин, механизмов, оборудования надо продумать. Бүген игенчеләрне иң бер чыганы һава шартларының көйсезлеге. Тармакта һәр ел сайын шактый чыгымнар тотыла. Бөртек чәчелгән басуларны иминиятләштерүнең кулай ысулларын булдыру зарур. Әлеге уңайдан республикада федераль үзәк белән килештерелгән программа эшләү максаты куела. Моны аграр министр Марат Җаббаров үз чыгышында басым ясап әйтте. Урожай формировался в непростых условиях. К весне погибло 200... Уңыш катлаулы шартларда формалашты. Язга 218 мең гектар көзге культуралар һәлак булды. Һәм алар буенча зыян 1 миллиард 400 миллион сум тәшкил итте. Авыл хуҗалыгы министрлыгы аграрийларга иминиятләштерелгән 60 мең гектар җирдәге зыянны каплады. Барлыгы 120 миллион сум күләмендә ярдәм күрсәтелде. Быелга тәртип шулай ук кала.
Еллык киңәшмә соңында Рөстәм Миннеханов аграр тармакта фидакарь хезмәт белән югары нәтиҗәләргә ирешкәннәрне бүләкләде. Алар арасында җитәкчеләр, белгечләр, гади эшчеләр дә бар. Авыл хуҗалыгында уңышлар җиң сызганып эшкә бирелгәннән генә килә. Кыскасы, куелган бурычлар билгеле, максатлар тәгаенләнгән. Нәтиҗәләрне исә 1 елдан тагын барларбыз. Беркемгә дә сер түгел, бөтен фермаларда сөт савы буенча югары казанышлары белән мактана алмый. Татарстанның Lira Farm компаниясе ачыклаганча, бу сыерларның дөрес тукланмавыннан, азыкның тиешле дәрәҗәдә балансланмаган булуыннан, ә кайвакыт гап-гади гигиена таләпләренә салкын карау аркасында килеп чыга. Lira Farm компаниясе белгечләре белән бу проблема хакында фикер алыштык. Күп еллар дәверендә малларга сыйфатлы азык кушылмалары тәкъдим итүче компания быел үзендә сөт саву аппаратларын юу җайланмалары җитештерүне башлап җибәрде. Шулай ук компания хуҗалыкларга җиленнәрне эшкәртү һәм дезинфекцияләү чараларын да тәкъдим итә. Танылган татар җырчысы Хәмдүнә Тимергалиева да безнең белән Lira Farm продукциясын сынап кайтты. Безнең заманда мондый уңайлыклар юк иде ди легендар җырчы. Хәбәр эчендә элек фермаларда күп җырлыйдыр. Менә бу соңгы вакытта монда килгәнемә бик күңелле. Күңелләр әллә сәсәп китте, яшәреп киттем. Картаясы килми һичтә, гомер көзен үтсә дә, мәхәббәттән янан киен, шәшәргә шатлы эшләдән. Сөт саву, саклау һәм озату җиһазларын чистарту өчен Lira Farm компаниясе күбекләнми торган кислоталы һәм сәлтәле махсус юу чаралары җитештерә башлады. Алар җиһазга зыян сала торган аксымлы майларны һәм неорганик маддәләрне юк итә. Шушы препаратлар белән эшләгәндә сөтнең инде чисталыгы да яхшыра, аның сортнысы да яхшыра. Lira Farm компаниясе җитештерә торган дезинфекцияләү чаралары җиленнәрне кибүдән, эрозия һәм бозылудан саклый, туклыклы маддәләр белән баита. Ә сыерларны мастит авыруыннан саклау, җиленнәрнең чисталыгын тәэмин итү өчен Lira Farm компаниясе махсус салфеткалар тәкъдим итә. Елга якын хәзер алар белән эшлибез. Тоже нәтиҗәсе яхшы, теге бәясе дәгән 300 га чыга. Lira Farm белгечләре мал азыгының сыйфатын, туклыклылыгын тикшерә. Махсус экспресс-анализатор 60 секунд эчендә азык составы, терлекләрнең рационында нинди маддәләр җитмәве турында тулы мәгълүмат бирә. Малларның каннарын тикшерәбез. Канда нәрсә җиткән, җитмәгән. Lira Farm компаниясе үз клиентларының уңышын кайгырта. Бүген Lira Farmның продукциясын куллана башлау иртәгә югары нәтиҗәләргә ирешү дигән сүз. Узган язда игенчеләр 200 мең гектардан артык уҗым мәйданнарын бозып шәшәргә мәҗбүр булды. Сәбәбе 2018 ел көзенең коры килүе. Быелгы карсыз җылы кыш көзге культураларга ничек тәэсир итте икән соң? Ни дисәң дә 494 мең гектарда шәшелгән уҗымнарга шактый чыгым тотылган бит. Россия авыл хуҗалыгы үзәге белгечләре борчылырга сәбәп юк дип тынычландырды. Чөнки ай сайын алар басуга чыгып, монолитлар казып алып тикшерә. Иң мөһиме үсемлекләрнең көздән җитәрлек күләмдә шикәр туплап калуы. Алар кыш дәвамында шул шикәр белән туклана да инде. Без бу атнада Питрәч һәм Арча районнарына барып, тикшерү нәтиҗәләре белән кызыксындык. Уҗымнарның яхшы кышлавы өчен кирәкле факторлар берничә. Илгәр культура, орлыкның сыйфаты, шәшү вакыты барысы да үсемлекнең ничек кышлавына тәэсир итүче факторлар. Бу хакта тулырак киләсе язмада. Менә бу ягында сукалаганнан соң, шытымнар алганнан соң, продукция алганнан соң бик күп вакыт һәм тир үтә. Продукция алганчы һәр вакыт безнең үсемлекләр, атмосфера, төрле бөҗәкләр, авыртулар белән очраша. Шуңа күрә менә безнең әйтәсе килә инде, менә безнең Россельхозцентр шушылай иттереп саклап ала. Игенченең яздан көзгә хәтле салынган хезмәте шушы пыяла эчендә ачык чагыла да инде. Әмма уҗым басуларын кар каплагач та тынычлана алмый игенче. Карын күрәп монолитлар казып алып, андагы уҗымнарны үстереп карыйлар. Шул рәвешле үсемлекләрнең торышына бәя бирә белгечләр. Бу эш ай сайын башкарыла. Бер дә борчылырга урын юк бүгенге көндә. Безнең тикшерүләр буенча менә шикәре 23-25% бүгенге. Ул пока нормаль дип исәпләнә. Карның тирәнлеге кичәге көнгә 30-35 сантиметр иде. Температура где-то 1,5-2 градус суык инде. Ул тоже туфракта инде. Туфракта без чистартабыз, узел көченде дип атала инде. Басуда яткан кар катламы 30 сантиметрдан артмый диләр бирде, әмма әлеге күренеш куркыныч тудырмый икән. Туфракның өске катламындагы температура да үлчәнә. Салкын 1 градустан да артмый диярлек. Хәзер бүлмәдә җылынган үсемлекне тикшерәсе генә кала. Тамырдан тартып алабыз. Жуабыз.
Шуннан соң инде бу яшел өлешләрен һәм тамырны кисеп атабыз. Бу ак өлеш инде калаганда 2 сантиметр, монда 1 сантиметр. Әйбәтләп юганнан соң менә тетразолга салып 2 сәгать буена 25 градуста тотабыз һәм ул менә шундый кыяфәткә килә. Тетразолга солынган томырлы собак кызыл төскә керергә тиеш. Әгәр шулай икән, үсемлекнең тормаклары исән, алар үсеп китә ала дигән сүз. 5 дә үсеп китәргә нигез бар бүгенге көндә. Әлеге җимнарны Акбарс Питрәч хуҗалыгы басуларынан казып алганнар, алар туфракны тиешенчә эшкәртеп, ашламасын җитәрлек кулланып, яхшы орлык чәчәләр дип, бердәге белгечләр аларның хезмәтен югары бәяли. Бүген җимнарның торышын ачыклау белән бер рәттән язын чәчеләсе орлыкларны тикшерергә керешкәннәр. Надо обязательно перед посевом проводить фитоэкспертизу семян и протравливать семена. Обязательно протравливаем влияет на схожесть семян, на густоту растений в конечном результате. Россия ул хуҗалык үзәгенең Орча бүлекчәсе белгечләре дә орлыкларның сыйфатын тикшерү белән мәшгуль. Чәчүлек орлыкларда очрый торган авыруларны ачыклыйлар. Хуҗалыклардан 122 бөртек үрнәге китерелгән. Аларны башта махсус шыттырып карыйлар. Малиновый төскәрәк кергән, алар безнең фузариоз дип атала инде. Каралары безнең менә каралып иткәннәр, алары гельминтоспориоз, шулай ук альтернариоз. Шундый авыртулар бар. Аларга ничек көрәшергә туры килә, менә язга чыкканчы калалар бит инде. Булар язга чыкканчы шулай орлыкларда калалар. Шуларга карап, безнең биргән рекомендацияларга карап, хуҗалыклар агуларга протравительләр алалар инде. Шешер алдыннан шулай итеп агулыйлар. Әгәр авыру күләме 15%-тан артмаса, аларны шешер алдыннан биопрепаратлар белән эшкәртүдә җитәдиләр. Әмма 30%-ка җитсә, химик препаратлар кулланырга туры киләчәк. Тикшергән кадәрлесендә борчылыр орын юк. Орча районында былтыр көздән 16 000 гектардан артык мәйданда уҗым культуралары чәчелгән. Орчалылар электән арышка өстенлек бирә, әмма соңгы елларда көзге будай мәйданнары да 5 000 гектарга җиткән. Шушы ферегә чыккач алган данлар буенча безнең 20%, 22%ка төште. Бу әлбәттә инде кышкы чорда күпмедер аның күләме кимергә тиеш. Беренчедән кышның җылы булуы, менә температура кисәк җылтып, кисәк суытып торды бит безнең декабрь айларында, январь, менә февральдә дә әле кыш күргән юк. Ләкин шуңа карамастан, менә үсемлекләргә ул күпмедер стресс бирә. Ул бәрбер сулый һәм шушы шикәр белән яши бу кыш чорында. Март ахыры апрель башында шикәр күләме 15-17%-ка кала. Моңа борчыласы юк. Вакытында кар бетүгә тукландырырга гына кирәк. Аңар чыда монолитлар алып аларны 10-12 көн үстергәннән соң тикшереп карауын хәерле. Һәм шушы үсемлекләрне тамырлары белән алып, юып, аның санын саныйбыз. 1 квадрат метрга ничә үсемлек чыга, һәм инде исәнлеген карыйбыз инде. Орча районы буенча да уҗымнар өчен борчыласы юк, әлегә 96% үсемлекләр исән сау. Менә безнең бүгенге көндә 100 үсемлек тамыры арасында 3 менә тормышка яраксыз, мәсәлән, үлгән үсемлекләр дип әйтәбез инде. Шулар чыкты. 3 штук инде. Бүгенге условиялар белән табигать шартларына карасак, бу әле безнең өчен куркыныч түгел. Узган язда игенчеләр күпме уҗым мәйданнарын бузып чәчкәннәрен яхшы хәтерли. Бу күренешнең төп сәбәбе 2018 ел көзенең кыры килүе. Чәчкән бөртекләр тишелә алмады, тишелгәннәре дә зәгыйф иде. Быел исә әлегә күңел тыныч. Барысында язгы һава торышы хәл итәчәк, аның игенче өчен салкынча килүе хәерле. Басуы ачылып бетергә сразу менә 30 градус исселек китә икән. Бу тоже көзге культуралар өчен әйбәт хәл түгел. Чөнки аның тамыр системасы именно менә шушы салкынча вакытта әйбәтрәк реализация итә. Җәй салкынча, көзе яңгырлы, кышы җылы булды. Әмма язы ничек килер, фаразламыйбыз, чөнки моңарчы юраганнар да юш килмәде. Районнарда авыл җирлекләрендә өстәмә эш урыннары булдыруны республика җитәкчелеге күз уңында тота. Район үзәкләрендә агропарклар төзү программасы башланган иде. Әмма аларны тулы куәтне эшләтеп җибәрү генә тоткарлана. Дөрес, уңай мисаллы районнар да бар. Авыл кешесе, фермерлар җитештерергә иренми. Тик менә алар җитештергәнне эшкәртү мәсьәләсе аксый. Аксубай районын гына алыйк. Биредә 58 фермер хуҗалыгы эшләп килә. Әле тагын эшкә тотынырга теләк белдерүчеләр күпме?
Біз болған Шөкендар ғойләсі 40 баш тірлікке ферма түзіп ішке кірішкен. Қазір кеңейерге есеплері. Ауылда бизнестің ешік дұрыс үйіштірғасың. Мұнысын Сергейнің өзінен сұраштық. Сергей Шөкин қошандыр тракторда эшләгән, хәзер ул үзенең эшен башлап җибәргән, ферма белән идарә итә. Әлбәттә, башлангыч капитал дәүләт ярдәме белән җыелган, гранттан башка авырга туры килер иде ди фермер. Төзелешкә генә дә якынча 5 миллион сум акча тотылган. Подал на грант, выиграл 3 миллиона грант в размере 3 миллионов. Грантка гариза бирдем һәм 3 миллион сум оттым. Бу акчага трактор сатып алдым, 24 башка исәпләнгән ферма төзедем. Хәзерге вакытта 26 баш савым сыеры бар. Калганы яшь бузаулар. Гомумән алганда 46 баш мал асрыйбыз. Плюс молодняк. Общей сложности у меня 46 голов. Эшең барса, күңелең үсә инде ул. Сергей Шөкин да хәзер яңа ферма турында хыяллана. 50 башка исәпләнгән яңа бинаны эшмәкәр киләсе елга төзи башларга планлаштыра. В 2021 году хотим подать, если поможет государство, значит подадим еще на грант. Тагын бер грантка гариза бирергә телибез. Дәүләт ярдәм итсә, грант алсак, тагын бер ферма төзәячәкбез. Ала алмасак, үз көчебез белән эшли башлыйбыз инде. Әмма бу узакка сузылачак. Ә булай дәүләт гел ярдәм итә. Район башлыгы Камил Камалович, авыл җирлеге башлыгы безне бер кайчанда кире какмыйлар. Берәр сорау туса, аларга барабыз, документлар белән дә булышалар. Председатель тоже хорошо помогал. Татьяна Щекина сыер савы белән 5-нче сыйныфтан бирле таныш. Күпчелек яшьләр укып бетергәч шәһәргә китергә кызыксалар да, Татьяна ханым авылны ташларга теләмәгән. Авылда үз эшләрен башларга теләүчеләрне дә ул бик хуплый. Эшмәкәрлек өчен авылда мөмкинчелекләр күбрәк икәнен дә дәлилләмәкче. Государственной поддержки насчет жилья уж было бы это очень хорошо для молодежи. Әйе, дәүләт яшьләрне торак белән тәэмин итсә бик яхшы. Торырга җирең булса калганы була ул. Үз эшеңне башлап җибәрергә дә мөмкин. Авылда эш шәһәргә караганда күбрәк, һәм миңа калса файдалырак В та. деревне работы много, мне кажется, больше, чем в городе. И она, мне кажется, полезнее, чем в городе. Үз фермам булгач, юл итү мөмкинлеге генә бик еш тәтеми. Хәзер сыерларның бузаулый торган чаклары. Бу эшне башкаларга ышанып тапшырганым юк. Үзем башкарырга тырышам, ди Татьяна Щекина. Фермада алар бөтен гаиләләре белән хезмәт куя. Хочется, конечно, отдохнуть. Ял итәсе дә килә әлбәттә, алга таба аякка баскач эшчеләр яларга уйлыйбыз инде. Когда немножко на ноги встанем, наймем работников. Бүген Аксубай районында 58 крестьян фермер хуҗалыгы эшләп килә. Шуларның 25-е сөт сау юнәлешен алган. Бүген иң төп проблема җитештергән чималны яхшырак бәягә сату. Моның өчен районнарда эшкәртү цехларын ачу турында хыялланырга кирәк. Юкса яңа эш башларга атлыгып торучыларның теләкләре сүнәргә мөмкин. Число желающих растет с каждым годом. Ребята работают. Теләүчеләр саны елдан-ел арта. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Аларның тәүлегенә бер баш терлеккә савым эре хуҗалыкларныкына караганда да югарырак, 16 литр. Узган елда оешкан кооперативларга 4 миллион 700 мең сум акча бүленеп бирелде. Алар ит эшкәртү белән шөгыльләнәчәкләр. Ә 5 фермер хуҗалыгы 11 миллион сумга грант тотты. Сөт бәяләре бик югары менә алмаса да, ахыргы вакытта тотрыклы. Щекиннар узган елда 152 тонна сөт савып сатканнар. 1 литрын 23 сумнан тапшырган фермер 3 миллионга якын акча эшләгән. Әлбәттә, аның күпмедер өлеше ферманың кирәк-яракларына тотыла. Әмма чыгымнарны бераз капларга субсидиялар ярдәм итә. Туган жер тапшыруының бүгінгі чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 28 февраль кичендә очрашырбыз. Языгыз, шалтыратыгыз, исәнлектә күрешик.